Госман Хазаншинның Бөек Ватан сугышында әтисенең энесе Шәрифулла абыйсы халак булган. Әлеге ир озак еллар каһарман туганның исеме мәңгеләштерелмәүгә борчылып яшәгән. Хәзер исә ул авыл үзәгендәге стеллага уелган дип юана. Моны эшләү өчен бернинә акча жал түгел. Кеше ашык йөз белән иркендән бирде. Зур истәлек бит. Һәйкәлне бер атна эчендә Саба районы Төбәк авылында яшәүче осталар өлгертә. Стеллада 129 геройның исеме мәңгеләштерелгән. Аларның 88-е яу кырында ятып калучылар. Исән-сау сугыштан кайткан Насибуллин Галимулла. Илмира Хафизаның бабасы Галимулла илгә җиңү белән исән-сау кайтучылар рәтендә. Әмма абыйсы Зиннатулла хәбәрсез югала. Мәңгеләштерү бит безнең матур тормышыбызны яклаган, саклаган кешеләр ул. Менә бабайлар, абыйларыбыз. Урта Миша авылында әлеге һәйкәлгә дип үзара салым акчасын һәр кешедән 2000 сумнан җыйганнар. Моңа беркем дә каршы төшмәй. 1 сумга 4 сум исәбеннән хөкүмәт тә өстәп бирә. Халык белән җыйнаулашып, шушы һәйкәл салуны, яңадан үзебезнең зиратыбызны 600 метр әйләндереп аласы бар. Пожарны инде куркыныч сыкты гидрантлар кую өчен каралды инде. Шушы авылда туып үскән эшмәкәр Ринат Мифтахов изге эш өчен 50 000 сум акча тапшырган. Мифтах, Вәлишин Мифтах бабай катнашты сугышта. 43 елны Смоленский сугышында хаяк булды. Аның 6 баласы калган иде. Урыны дагын уйлыйбыз, менә шушы мәчетләрендә салынган, монда килгән кешеләрнең дуалары шушы кырларда ятып калган каһарманнарыбызның истәлегенә аның дуа аларның урыкларына дуа булып ирешер дип шушындай ышанычта калабыз. Күмәк көч белән торгызылган һәйкәл Урта Миша авылы халкының бердәм булуын һәм каһарман якташлары истәлеген кадерләп яшәүләрен күрсәтеп тора. Бәйрәм тәмамланганнан соң да халык һич кенә дә өйләренә кайтырга ашыкмый. Җырлыйлар, бийләр, күңел ачалар, кыймактан авыз итәләр. Егетләр, җырлыйбызмы? Җырлыйбыз! Һаваларда ұша ике акыш. Теләче районыннан Руслан Кыстындинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.